Хайырлы кеш барыгызга да, менің исемім Алмаз. Мен енді интернет журналында журналист болып эшлейм һәм эшем буенча еш кына кино турында язам. Гомумән Татарстан киносы турында да, чит ил киносы турында да. Һәм бүгенге лекция минем бер мәкалә нигезендә эшләнгән һәм радио сезгә җибәрә, нарсын сытламасын һәм сез укый алырсыз тулысынча. Моны күтәреп буламсыз кирәк? Башта сорау, кем булса да беләме, ничәнче елда кинематограф килеп чыккан беренче тапкыр? Гомумән бөтен дөньяда. Кинематографны уйлап тапканнар абыйланылы люмьерлар, французлар. Һәм беренче кинематографның туган көнен дип без саныйбыз, беренче түләүле сеанс көнен Парижда үткән. Ул 1896 елда үтеп китә Парижда. Һәм икенче сорау, ул ансы авыррак. Ничәнче елда сезнеңчә беренче кадрлар, кинематограф кадрлары Казанда төшерелә? Ничек тә уйлыйсыз? Шушы датадан соңракмы, иртәрәкме? Соңрак айдан дөрес. Дөрес түгел. Юк. Бик иртә 1896 елда Парижда беренче коммерческий түләүле сеанс үтә. Казанда кинематограф аппараты, гомумән шул киноаппараты Казанда 1897 елда монда була. Һәм беренче кадрларын төшерәләр 1898 елда, 2 елдан соң гына. Шушы аппаратка оператор, аның исеме сакланмаган, кинематограф аппаратына төшерә Качалов театрыннан чыгучы актерларны. Һәм ул вакытта Качалов дип аталмагандыр инде. Һәм шәһәр театрыннан, шәһәр рус театрыннан чыгучы актерларны төшерә. Һәм шушы күренештә әйтәләр, Качалов үзе дә бар дип шушы кадрларда. Мин бу кадрларны күргәнем юк, белмим, бәлки алар сакламаганнардыр. Ләкин моның турында Казан киноведы Елена Алексеева яза. Шулай. Һәм шушы көннән башлап Казанда, Татарстанда, Татарияда гомумән хроникаль рәвештә кино төшерә башлар еш кына. Нәрсәгә төшерәләр? Сез күргәнегез бармы? Ди булса да хроникаль кадрлар 20-нче гасыр башы кадрларны куян булса да телевизордан бәлки күргәнегез бардыр, караганыгыз бардыр. Алар бик еш төшерелә һәм без беренче кадр сурәт күренә. Сез монда күрәсез Романов күперен. Бу Идел аркылы булган Романов күпере хәзер сакланмаган. Һәм бу хроникаль кадрларда без күрәбез шушы күпернең ачылу күренешен. Күрәсезме, ул бизәлгән, шулай итеп монда кешеләр йөри. Кешеләр юк, кадрларда бар киносында. Хроникага нәрсә төшерәләр? Төшерәләр, әлбәттә, шушы безнең өлкәнең мөһим вакыйгаларын. Ләкин, ягъни төрле шәһәр бәйрәмнәрен. Мин сезгә әйтеп китәм исемнәрен шушы хроника кадрларының, хроника киноларының. Мәсәлән, исәнмесез? Мәсәлән, Казанда Масленица бәйрәме. Бу кыска гына 3 минутлык кына кадрлар, шунда бернинди сюжет та юк, бер нәрсә дә юк. Без күрәбез шул теге халыкның бәйрәме икәнен генә. Тагын бар Васильева балалар бәйрәме. Хроника төшәләр, хәрби парадлар, ярышлар, төрле исәлекле вакыйгалар. Менә күрәсез, Идел елгасында Романов күпере ачылуы. Тагын бар шундый бик кеше күп. Тагын бер кино, аның исеме Казан летчигы Александр Васильевның очышы. 1918 елда оператор Эдуард Тисса, ул соңрак Бөек Совет режиссеры Всеволод Пудовкин белән эшләячәк. 1918 елда төшерә большевикларның Казан алуын күренешен шулай төшерә. Ул аны төшерә Так, книжка вот того татарча.
Высокий гора, юк. Услон тауынан да биіклік, жоғары Услан шул тауынан да юғары, һәм Қазандағы жайлы көрініш ашылар. Шуны һәм шушы кадрларын сіз ютубта да таба аласыз, бәлки ул минем мында юк, алар бик таныш күп кешегә. Бу барысы хроника, мында беренче сюжет та юк, режиссер да юк, бар оператор һәм аппарат, синематограф аппараты, кинокамера. Беренче нәфис кинофильм Казанда төшерелә 1927 елда. Biz аны исемен ишеткәнегез бардыр, Булат Батыр дип атала ул. Һәм аны берничә тапкыр Казанда күрсәткәннәр. Хәзерге заманда. Булат Батыр. Ишеткәнегез бармы кем булса да? Менә бу киноафиша бик зур размерлы түгел. Булат Батыр. Һәм күрсәтәм сезгә тагын. Менә монда афишаны. Игътибар итегез, монда өстәге язуына. Бу слоган дип әйтәбез инде. Грандиозный исторический боевик из эпохи Пугачевского бунта. Шундай маркетинг стратегиясе булган шушы киноның. Кымса караган бармы? Миндә видео бар, тик бул минем монда лекме бу папкага. Һәм бу кинофильм YouTube'та бар, тулысынча. Сез аны кайткач кыртыгыз һәм карагыз. Ул бик кызыклы. Ул Булат Батыр башлана беренчедән ул Казанда төшерелгән. Анда күрә аласыз Казан күренешләрен, Кремльне, Татар бистәсен, Орша кара дип атала инде Арское поле. Шул җирләрдә төшерелә. Һәм анда Панаев мәчете бар. Хәзерге Бауман урамы башы бар Кремль янындагы. Сез аны күрә аласыз барысын дип. Һәм кино башлана, фильм башлана, шундай озын Идел буйлары күренешләре белән. Аны шундай сулар ага. Аның барысы Идел буена төшерелмәгән, аның бары Мәскәү яндарак булган төшерелгән елгаларда. Ләкин Иделдә бар. Бу бик моны истә калдырыгыз бу әйберне, чөнки шул Идел буйлары табигый күренешләр без бик еш очратачакбыз, хәтта хәзерге киноларда да. Сюжеты бик гади. Гади халык, царизм каһарманнары, алар һәм шул Пугачев бунты чоры, һәм царизм гади татар халкын шукындыра кешеләр. Һәм Булат Батыр ул шундый халык герое, ул шушы бөтен халыкны Пугачев белән бергә таштырып бунт эшләйтер, восстание башлап җибәрә. Фильмны хәзерге заманда сез бәлки немой кино караганыгыз юктыр бер качанда. Бик җиңел карала. Анда шундый бик кыска гына монтаж, кыска кадрлар, шундый бик динамик рәвештә төшерелгән. Моны чып-чыңлап боевик хәзерге шикелле. Ул вакытта кинокомикслар булмагандыр. Менә Булат Батыр ул чын кинокомикс. Шуңа күрә сезгә карарга сорыйм шуны. Булды. Бу беренче нәфис кинофильм. 1929 елда Казанда кино төшерү эше Восток кино акционерлык җәмгыятенә бирелә. Восток кино ул үзе шушы оешма 1928 елда оештырыла һәм шушы оешмада бөтен көнбатыш һәм көнчыгыш өлкәләре кушыла. Анда Чувашия, Казахстан, Узбекистан, Кырым, шушы бөтен өлкәләрнең кинематографиялары шушы оешмада җыела барысы бергә. Һәм шушы оешманың, Восток кино оешманың татар бүлегенә беренче елда, 29 елда 2 кинофильм төшерергә заказ бирелә. Беренчесе аның беренче кино нәфис фильм, ул комета дип атала. Мин аның турында бераз соңрак сөйләячәкмен. Алдан ук алга барып әйтеп куям, комета кинофильмы хәзер сакланмаган. Аны миндә күргәне юк, тик ул бөтен архивларда аның турында сөйлиләр. Икенчесе ул документаль кино. Документаль киноны без хәзер карыйбыз, бераз әлешләп.
Аның исеме Татарстан, страна четырех рек. Бу фильм ТССРның 10 елгы уңайыннан әзерләнгән була. Хәзер кабызам. Шулай ук игътибар итеп ничек башлана, һәм мин бер-ике өлешен күрсәтәчәкмен. Юк, мин җырламыйм. Сез күрәсез зур карта, Татарстанны кайчан күрсәтәләр, һәм шушы 4 елгасын күрсәтәчәкләр. Юк, татарча тизалар булмагандыр ул вакытта. Юк. 1929. Беренче табышлы кинофильм СССРда чыга 31 елда. Ну, сыйфаты бик әйбәт түгел. Без монда күрә алабыз совет заманының эстетик канонын. Ул гел башлана табигать күренешләреннән безгә күрсәтергә кирәк ничек безнең җирнең байлыгын, муллыгын, монда күп балыклы елгалар, күп җанлыклы урманнар, кырлар, шулай барысы да. Аннары соң без күрәбез инде хезмәтче халыкны, крестьяннарны, эшмәкәрләрне төрле-төрле. Монда балыкчылар. На русской рекламе. Бірінші 5 минут укретірі керек. Там есть прям сюжетный мыч. Так. Ага, міне. Біз көрдік елғалардың, табиғатының һәм все это. Мындай совет заманы идеология яғын көре алабыз. Бик ашықлы еттіріп. Все это орманнар. Міне. Бұл болып шыға енді шул 28 жылдағы антирелигиозный пропаганда. Әйдәгез мен сізге біраз башқа өлешлерін көрсетейін де. Мұнда көребіз хезмәтче халықны. Һәм ақырында анда шундай триумф булып бирә. Барысы да Советский Союз килгән де, һәм барысы да халық кулына килгән була. Шулай. Бу Этне районындагы йортмы? Нәрсә башы Ладно. Арасында да шундый йортлар бар, Һәм икенче кинофильм шушы Восток кино оешмасына төшерелгән, ул «Комета» дип атала. Әйткәнемчә, «Комета» сакланмаган. Аның режиссеры менә шушы кеше Валерий Инкижинов исемле
Ул бик кызык режиссер, чөнки ул шушы Восток киноның штатный режиссеры булган иде. Аныңа күп заказлар килә торган булган. Һәм ул беренче эше буенча ул актер, бу Всеволод Пудовкинның кинофильмы. Әйе. Һәм ул күбесенчә үз гомерендә эш кенә кинофильм төшергән, эшесе дә сакланмаган. Беренчесенең исеме «Расплата за что», икенчесе «Вор», өченчесе «Комета». Эшесе дә шул көнчыгыш темасына багышланган булган. «Комета» ул Казандан, Казанга һәм татарлар белән, татар халкының, татар муллалары белән мөнәсәбәтләре турында. «Вор» кинофильмы, мәсәлән, ул Дальний Востоктагы кореецлар һәм японецларның тормышы турында. «Комета» ул комедия, сатирик комедия. Минемчә, «Кометаның» эчтәлеген укысаң, ул охшаган бераз «Банкрот» пьесасына. Чөнки төп герое бу кинофильмның ул мулла һәм сюжет буенча хәбәр чыга, ахыр заман җитә дип. Чөнки кешеләр комета күрәләр зур күктә. Бу мулла бик башлы кеше буларак, ул халкынан акча җыя башлый. Сез миңа акча бирсәгез, алдалый аларны. Сез миңа акча бирсәгез, мин бу ахыр заман туктата алам дип. Шундый бераз акчалаган, 12 стульев кашаган, Остап Бендер ул шундый безнең татарда Остап Бендер. Шундый аферист. Кинофильмны мин караган юк, беркем дә караган юк, һәм әйтә алмыйм. Тик минем бик каты карыйс килә аны. Менә бу тагын да Инкижинов, Валерий Инкижинов биографиясе бик кызыклы. Ул 31 елда Франциягә күченеп китә, һәм аннан кайтмый эмиграциягә китеп. Хәтта ул Голливудка да барып җитә, һәм Голливудта, Америкада 40 елларда, 50 елларга кадәр бераз эпизод рольләрдә төшерә актер буларак. Аны бик еш төшерәләр рус темасына багышланган кинофильмнарда. Тик үзе Инкижинов үзе тумышы белән Иркутскидан һәм ул нидер Бурятия аның шундый чыгышы. Шулай. 1932 елда Восток киноның оешмасыннан татар бүлеге нигезендә Союз кинохроника диелгән студия оештырыла. Бу студия киләчәктә барыгызда белгән Казанская студия кинохроникага әйләнәчәк. Союз кинохроника да нәрсә төшерәләр дип уйлыйсыз? Нәфис кино түгел, анда хроника төшерәләр. Һәм төп эше бу кинохроника. 1932. Һәм бу студияның төп эше ул төрле киножурналлар төшерергә. Мисалга күрсәтәм, киножурналлар «Дружба народов», «Татарстан» һәм республиканский киножурнал. Мин республиканский киножурналының выпускын таба алмадым. Тик сезгә күрсәтәчәкмен хәзер башта Татарстан киножурналын. Алар кыска гына, 4 минутлык кына. Һәм анысы «Дружба народов». «Дружба народов» та анда Казан гына түгел, анда бар Чебоксары күренешләрдә, Ижевск шәһәрләрендә бар. «Дружба народов» да без караячакбыз 1 май демонстрациясын төшергәннәр. Татарстанда менә бу выпускны исәкән хәтерләмим. Хәзер карыйбыз. Беренчесе 30 монда уже тавышлы.
Ярар. Сіз аңлайсыз енді мында темалар бұл киножурналарда гіл ғади халқы тұрмышы, шушы Татарстан өлкесінің сәнғаты, крестьяндар вақытлары шу өз шара документі шекілі, ол қызықлы кинематограф әсәрі шекілі қарасаң, көп етіріп қара болмай боларының бар бірсінде. Тек біз екіншісін қарайбыз, дружба народов. Анда біраз көтеріңкі хислері бұл біраз қарайбыз. Киножурнал 4 республик: Удмуртия, Татарстан, Мариэл, Чувашия. Мында көресіз қайдарын. Рахмет. Ярар. Что? Чебоксары бізге қызықты бүгін. Біз Қазанда. Көргеніңізше, сіз бұл серияларда көрдім, тек сәнға темаларына қушыла тағын этнография көрінішілер түшіру. Чөнки, әлбәтте, Чувашия, Татарстан, Удмуртия барысы милли төбәкләр, һәм анда бар шундый этник идентичность шундай бик яқты күренелә торган. Шуңа күрә аларында еш-төшерәләр, төрле сабан туйлар, киножурналларда сабан туйын бәйрәмнәре һәр елны диярлек төшерәләр. Аларны табып була. Тик минем генә монда юк.
анда шулай ук 4 минут кешеләр бийләр, җырлыйлар, портретлар Сталин, Ленин барысы да шул бер нәрсә белән дә аерылмый. Бу киножурналлар төшерәләр елына 5-6 серия төшерелә, киностудия Казанские кинохроники эшли, анда кешеләр бар. Тик нәфис фильмнар Казанда төшерелми, Татарстанда төшерелми 2000 елларга кадәр. Ул шул вакытта гел документаль фильмнар гына. Шундый резкий скачок булмасын өчен мин сезгә күрсәтәм тагын бер документальный фильм. Ул атала «Советская Татария» дип, тик ул төшерелгән Казанда түгел, ул төшерелгән Куйбышевская киностудияда, Самарада. Бу 57 ел, мин сезгә монда күрсәтәм, сез игътибар итегез, ничек кинофильм эстетикасы алыша. Сталин чоры бетеп китә, шундый бик каты эстетик кысалар булган Сталин еллары. Монда бераз оттепель башлана дип әйтергә була инде. Һәм бу серияларда бик башта карыйбыз аны Сталин. Сез хәтерләсәгез, Каюм Поздняков, Татарстан киножурналының режиссеры. Растаял ночной туман, и первые солнечные лучи озарили сумерки столетней Дубравы. Предутренний ветерок пробежал по спокойной глади Волги, долетел до травы, мягкие, первые. Новый день пришел на зеленые просторы Татарии. Татарская автономная Советская Социалистическая Республика. Здесь, в братском содружестве, живут и трудятся несколько миллионов татар, русских и представителей других национальностей. Каждое утро казанская радиостанция посылает в эфир все новые вести об успехах трудящихся Татарии в борьбе за выполнение исторических решений 20-го съезда Коммунистической партии Советского Союза. Говорит Казань, передаем последние известия. Большие преобразования произошли в районном центре Татарской Союза. Сегодня этот глубинный район республики связан с крупными промышленными городами железнодорожной линии Минимай-Рукава. По новой магистрали проходит эшелоны с грузом для нефтяников, хлебом и водой. Свыше 250 нефтяников республики поступил в этом году в Московский нефтяной институт, филиалы которого открылись в Альметьевске, Лениногорске и Бабуне. Альметьевск – один из новых социалистических городов, возникший близ крупно растущих нефтепромыслов. Прошел буровой мастер Василий Гайфуллин. Монда зоналеш нефтяниклар турында һәм аны бераз без калдырып китеребез. Подготовленный типа Onları jibariz bu bütün soklamalarını. Ашыктырасың мен, Радиф, ашыктырасың. Bütün rayda birinci yılışıp. Ашыктырасың. Çünkü tanıda ortalaşar mı? Мен бер генә әле шуны табасы килә хәзер. Монда күрмим мин вакытын шуңа күрә табам. Друзья Казань. Казань – столица республики. Она особенно
по-ленински. Казань дала миру приятных, замечательных ученых. Ярар, иленче елларда біз мында нәрсе көреміз. Сіз нәрсе болса, ниндей болса өзгеріс сездіңіз ме? Мұны қараған. Онсы ярар. Табыш қана түгел, мұнда пафос кимия, диктор табышы әзірек бола. Чөнки 30-нчы еллардағы киножурналистларда анда диктор табышы ғана бар. Шундай бик куәтле, бик шундай патетик рәвештә сөйли торган. Мында бу кинофильмларда сез күрәбез, без күрәбез туры интервьюлар. Мында ахырында кайдыр бер анда туры интервью бар. Һәм башында без күрәбез ничек радио ведущий, алып баручылар, радио алып баручылары сөйләшәләр. Шундай персонажлар килеп чыга. Символлар гына түгел, крестьяне, рабочие, барыбер бераз тере кешеләр килеп чыга башлый. Тик алар да инде идеология белән шуңкайлык бераз бәйләнгәннәр. Юноши и девушки мечтают построить коммунизм, естественно. Шушы тенденция куәтләнә барачак еллар белән. Һәм Радив кыска гына тагын бер видео. На Волге широкой вот. На Волге широкой это тагын бер киножурнал. Бу 75-нче ел. Монда уже музыканы күрә аласыз, иштәй аласыз. Игътибарыбыз хатын-кыз кызы тавышы. Сталин вакытында хатын-кызлар бик сирәк кенә диктор булып эшлиләр. Цехов ремонтно-механического и ремонта и обслуживания технологического оборудования выступили с инициативой развернуть социалистическое соревнование за право носить почетное звание коллектив имени 25-го съезда КПСС. Славного почина бригады монтажников автоматических линий Владимира Иосифовича Колесника. Монда игътибар итегез камераның хәрәкәтенә. Элеккеге видеоларда күрсәгезчә камера бик шулай бер урында гына тора, яки бик әкрен генә селкенә. Бу әлбәттә технология үсеше белән дә бәйле. Һәм барыбер теге 75-нче елда, 30-нчы елда шикелле чыр булмый. Чөнки уже 60-нчы елларда оттипер кинофильмнар килеп чыга. Шуның андагы иреклек белән, камераның иреклеге белән. Шуңа күрә монда шушы хроника жанрына да ул бик консерватив жанр, анда да керә шушы үзгәрешләр. Егез тиз генә монда. В 85 наименований выпускает Казанский химико-фармацевтический завод. Сейчас коллектив завода встал на трудовую вахту в честь 25-го съезда КПСС. Кызык. Должен иметь возможность сделать покупку по вкусу. Другими словами, магазин обязан представить ему широкий ассортимент товаров. Ну, а где же может выбрать товар для продажи сам магазин? В Йошкар-Оле на товарной базе Маркотехсоюза действует зал товарных образцов. Здесь выставлены все виды товаров, имеющиеся на базе. И теперь представители районных магазинов, прежде чем выписать товар, могут по достоинству его оценить. Я очень довольна сегодняшней поездкой на склад. В нашем торговом зале очень много выставлено образцов, и очень удобно нам стало подбирать товар для сельского населения. Заявки и пожелания тружеников.
тагын бер үзгәреш кинохроникада режиссерлар һәм гомумән Советский Союзның сәнгате кешеләрнең шәхси тормышы белән кызыксына башлый. Элекке кешеләр, элекке геройлар алар карый башласаңлар, яки демонстрациягә йөриләр, яки сугышка баралар, башка аларның юллары юк, юллары. Монда алар кибеткә йөриләр, үзләренә шәхси тормыштарына йортларына җиһазлар алалар, телевизорлар, чәйникләр барысында. Һәм шундый матур бер ханым шапка белән. Шулай мин яптым нины папканы. Ага, все булды. Булды. 2004 елга килеп җитәбез. Ахыры җитә. Моны нинди кинодан кадр икәнен таныйсыңмы, кем булса да? Күктау. Монда Фәрит Рафхатович Бекчентаев. Бу егетнең исемен белмим. Аның улы Юсуф. Юсуфмы? Яхфаровмы? Юсуф Бекчентаев, Фәрит Мен күргән. Ярар, бик кызык. Бик кызык. 2004 елда Күктау дигән кино чыга һәм бу кинофильмны Татарстанның беренче яңа гасырдагы тулы метражлы кинофильмы дип, нәфис кинофильмы дип әйтәләр. Сюжеты бик гади. Тик кызыклы. Фәрит Бекчентаев уйный ничек дип әйтергә Термәдән чыккан кешене. Бывший зэк, хотел сказать. Термәдән чыккан кешене һәм кинофильмның төп персонажы ул кечкенә малай һәм аның әнисе юк, ул әнисе булмагач һәм аны триллер Америка гаиләсенә бирергә. Тик бу малайның Америка китәсе килми, ул үзенең әнисен табырга уйлый. Һәм алар шушы Фәрит Бекчентаев персонажы белән очрашалар да һәм Казан буйлап йөриләр. Казан буйлап түгел инде, мен упрощаю. Шулай эзлиләр әнисен. Ахырын әйтмим ничек биткән. Үзегез карарсыз. YouTube'та бар Илдар Яхфаровның үзенең страницасында, каналында бу фильм барысы тулысынча бар. Таба аласыз. Бу фильмда минемчә без таба алабыз бөтен хәзерге вакытка режиссерларга хас булган признакларны, әлбәттә, бу сюжетта сез үзегез дә монда эштәлеге буенча да аңлыйсыз милләтнең киләчәге өчен борчылуны. Бу егетнең әнисе юк, бу буыннарның элемтәсезлеген. Әлбәттә, бу егет бу татар егете китсә дә Америкага, ул әлбәттә онытачак барысында үзенең ватанын дип. Американың машинка да татарча сөйләшә дип. Бу кино Яхфаров гомумән аның ул бик патетичный режиссер, ул башкача төшерә белми шикелле минемчә. Һәм аның бөтен кинофильмда да шушы тема бар. Аның кыска метражлы киноларында да, мәсәлән, Югалту дигән кинода сюжеты охшаган монарга, чөнки анда төп герое ул Мәскәүдә яшәүче бик лайыклы пианист, Татарстаннан туган һәм үз авылына кайта, чөнки аның әтисе югалган. Ул шул үзенең туган авылында очрата үзенең абыйларын, ике абыйсын. Һәм алар бер-берсе белән әрләшәләр, бүлешәләр, таба алмыйлар абыйлары. Бу ир кешене гаеплиләр, никсен киттең, безне оттың дип. Бу ир кеше бик нык борчыла, минем әтием юк, фәлән дигән. Һәм шулай торып, бу без күрәбез монда тагын шушы татар милләтенең шушы яңа гасырда киләчәге турында борчылуны. Ничек ул Мәскәүгә китеп, рус җәмгыяте арасына эләгеп, татар булып калырга буламы? Булмыймы? Нишләргә? Кайтыргамы, авылда яшәргәме? Авылдан китсәң, татар була аласыңмы, юкмы? Шундыйрак темалар бу киноларда бар. Так, что еще? Һәм Яхфаров яңа кино төшергән, Байгал. Аны
келешек мұсылман кинофестивалінде қарай аласыз. Апрель ақырында, 24-30 апрель. Айсұлу туында стерекер бас. Айсұлуны сіз бір еріңіз бардыр, аны тайын бада көрсеткен әрі? Yok mu? Айсұлу, шундай бик 2012 мекен, 13 мекен, қатырләмейм. Алексей Барыкин продюсер. Рүстем Рашитов түсірілген, бұл қысқа метражлы сериясы аны болуға тиіші Қысқа Рүстем Рашитов түсірді. Азамат па? Амир Галиев Қысқаров, как-то так жолайрақ. Бұл кинофильм болуға тиіші Алексей Барыкин ұзын сериал түсіруге тілеген. Сериал татар қызы турында неше ол ауылдан шығып, зор шәһәрдә үзенең тормышын һәм язмышын табын. Бу әлбәттә сериал, бу әлбәттә бик мелодрамик сериал. Бу тәйнбәдә күрсәтергә теләгән Ринлан прайм тайм вакытында. Минемчә бөтен кеше моны караганда залда җылы, мин үзем күргәнем бар. Мин юк, мин җылымын. Мин таш, минем йөрәк таш. Кешеләр җылы. Алексей Ну, она стоит рейн. Шуңа куша җылы. Шул титрлар вакытында Алексей Барыкин халыкны кулына күтәреп чыгаралар. Чөнки аны бик каты Мин ишеткәнем бар бер Аллаһ ханым әйткән Алексей Барыкинга микрофонга, сез татар халкының йөрәгенә кирип, рус булудан карамастан, шун татар киносы төшергәнсез дип. Сез карый аласыз. Бу YouTube'та бардыр моннан ләки контактта. Минемчә бу киноның дәрәҗәсе бик түбән, чөнки сюжеты бик гади, персонаж түгел, алар функциялар гына, алар шушы актерлар начар уйнарлар, чөнки алар театраль актер булганга күрәләр, алар камера алдында үзләрен кинематограф аларны чыгаралар, сизмиләр ничек булырга тиеш икәнен. Шуңа күрә карый аласыз. Шулай. Нәрсә? Ярар. Микрофон. Сіз қайсы вақыттан берлі мені ишірмейсіз. Мен яңадан сөйлеп атам. Қазіргі, мен сөйлейм сыңғыл ішіне келіп жетеміз лекцияны. Қазір мен сөйлейм бір-екі өзімнің ойларымны. Бұсы бұл сөйлегенімні гипотеза шекілдетіріп кіне ишітігіз. Қабыл етігіз әйім. Башта көрсетемін сізге презентационный ролик универсиадаға болғанны. Мен одан оғайтып кетемін, чөнки менімше бұл роликлар қазіргі еш режиссерларға эстетик яғынан бик қаталарға тәсір етәйі һәм бүтін кинолар алар шушы кадрларны, шушы планларны таный аласыз санда қарасағыз. Бұл бик начар, чөнки презентационный роликның функциясы ул бер төрле, ул күрсәтергән ничек бөтенләй бер яхшы икәнен, кинематограф ул башка төрле бер. Һәм анда кирәк режиссерның индивидуальлыгын күрсәтергә, операторның да икән. Сез аны караган бардыр инде барыгыз да.
Ярар. Мен бүгін әзірлеген вақытта бұл роликаны қарағаш, бір сартынан. Меніңше бұл презентационный ролик бек қатты шаған Сталин заманындағы кинофильмларға, шынки журналарға темалары шулық. Татарстанда көп халық яши, елғалар, ұрманлар бар. Біз религия ғана yok, мұнда мұлалар ғана yok. Башқа айбада барыста кадрларда шулық, елғадан башлана, ұрманнан башлана. Шундай бек әйем. Саған жасын әлі, Радив? Саған жасын, мен неше көп уақытым бар тағы? 10 минут тағын. Әйем. Хәм мұны біз 5 минут. Біз мұны қазір шағыштырабыз сыңғы елларының ең көрінікілі кинофильмлары білән татар тілінде түсірілгендерінің Улы-Мулла кинофильмі, Водяная, ол әлі прокаттадыр қайбір кинотеатрларда. Һәм неотосланные письма, тапшырылмаған хатылар. Мен көрсетемін тек нелерін міне трейлерлардың ғана тек ана трейлерда бек күті қызық барысында көре алашақсыз. Башта Радифа қоясын тапшырылмаған хатылар. Тапшырылмаған мәжбүр bilmeden anda öğretkende. Anda yok, kadrına var. Kadrına. Ярар. Игі кинофильм, игі трейлер. Мулла. Тағын шулық, барысы да шулай ұқ. Біз көргені бізше. Кім қараған бар? 5 кіші. Он защищает дом от злых духов. А это Сонос, водяная, которая живет в озере. Он меня родной дочь из дома выбрал. Водяная всегда приходит весело защитную ушибиться. Вот и живите со своей тетей Лисан, если вас родная мать не устраивает. Дети сказали мне, что не водяная в озеро утащила. Шушылай. Меңа бұл фильмлар бек шаны өзіме ерегіме. Чөнки
Аларда кинематограф бит ул сценарий гына түгел, кинематограф ул ничек дип әйтергә, аның теге визуальный вид искусства буларак, анда булырга тиеш ниндидер визуаль ягында да матурлык, индивидуальность, шушы әйберләр. Тик болар барысы да бик түбән сыйфатлы кинолар булганда, анда бернинди кызыклы сюжет та юк, аларда начар актерлар әйбәт, тик бу кинофильмда гына алар начар уйныйлар, ләкин ягъни режиссер алар белән эшли белми. Һәм бик начар оператор эшләре, операторларның эшләре бик каты охшаган шушы презентационный роликларга барысына да. Шундый бик каты якты төсләр, шундый зур камера йөгерише монда күктән, моннан тегеннән. Һәм шушы һәр кинофильмда, хәзерге заман кинофильмда Татарстанныкында бар квадрокоптердан төшерелгән кадрлар. Шундый квадрокоптер это шундый ни ул аппарат, шу аппараты. Һәм аларны карый башласаң, син берничек тә аңламыйсың. Нигә режиссер шушы кадрларны кертә кинофильмда, нәрсәгә кирәк ул квадрокоптер? Алар берничек тә шушы визуаль кинофильм визуаль өлеше турында уйламыйлар. Алар уйлыйлар, белмиләр, нәрсә турында уйлыйлар икән, аларның башларына керә алмыйм мин. Шуңа күрә белмим, миңа ошамый. Тик бар соңгы кинофильм, мин аны сезгә бик карарга тәбәр итәсем килә шулай. Аның исеме 0,5. Ул рус телендә төшерелгән. Бу документаль кинофильм. Аның режиссеры Байбулат Батуллин. Байбулат Батуллин, сез белгән Нурбек Батулланың энесе. Абыйсымы, энесеме? Энесе. 0,5 Байбулатның курсовой эше. Ул Московская киношколада, Мәскәү киношколасында укыган вакытында курсовой эше. Бу документаль фильм, без аны мин хәзер башыннан монда минем ссылкада ул тулысынча, ул бара 40 минут. Без карамыйбыз. Мин күрсәтәм бер икелешен менә. Эштәлеге буенча сюжет. Байбулат үзе камерасы белән төшерә, ул үзенең дусты янына, дустының авылына кайта. Аның дусты, исемен хәтерләмим, Айрат исемле хәтерләмим. Вгик вузына керергә әзерләнә, укырга керергә әзерләнә. Вгик ул киношкола, Всероссийский государственный институт кино имени Герасимова. Һәм шушы дусының Айратның хыялы бар. Ул төшерәсе килә татар телендә Робер Бристон дигән француз бөек режиссерының «На удачу Бальтазар» дигән киносын татар телендә ремейк төшерәсе килә. «На удачу Бальтазар» ул мировой шедевр, да, бөтен дөнья шедевры. Һәм ул шушы шедеврны ничек үзенеке иттереп, татар халкының артефакты итәсе килә. Һәм ул кинофильм буенча шушы уйлар белән казана, үзе бик кызык. Сез карый торганда Байбулат анда үзе камера артында булгач, бу документаль фильм икәнемчә, ул теге ничек художникның башында үзенең әсәренең уҗы килеп чыкканын шушы камерасы белән фиксировать, как будет по-татарски? Фиксировать, как сказать? Фиксировать итә. Яратам татар телен. Бу кинофильмдалар күп сөйләшәләр, ул шундый кич белән ике егет утырып кинофильмнар турында, үзләренең яраткан кинофильмнар турында, үзләренең кайбер биография битләре турында сөйләшәләр. Һәм моны карарга бик кызык. Шундый ирек, шундый чын кешеләр, бернинди персонажлар да юк монда. Нравится, наверное, Рублев. Ну да, нравится Рублев. Второй фильм, который мне нравится, «Мушель». Рисунок, удачно красота, именно мушля, что-то можно еще пусть. Нашли диктора Римшевские.
показать. Это потом есть. Ярар. 0,5 деп ул ник атала, чөнки Федерико Феллини деген итальянский режиссерның иң күренекле шедевры 8,5 деп атала, 8,5. Ул аңлата 8 кинофильм һәм тагын бер яртысы. Байбулатның 0,5, чөнки ул әле студент, аның киносы юк безнеке, шуңа күрә 0 һәм беренче короткометражкасы, кыска метрлы киносы. Булды. Нәтиҗәдә әйтсәм дигән, нәтиҗә шундый булыр. Мин бик телим шушындый 0,5 шикелле кинофильмнар Татарстанда күбрәк булсын дип. Чөнки безнең кинематографның киләчәге шушында. Ирекле кинематограф бик ничек дип әйтим, бөтен дөнья культурасы белән тоташкан, чөнки монда гади татар егете хыяллана, Федерико Феллини кинематограф белән хыяллана, Брестон кинематограф белән хыяллана. Бу бик кызык бит. Ул үз авылы турында уйламый. Ул теләми милләтне коткарырга Америкадан мында или Мәскәүдәге руслар белән. Ул тели ничектер шулай, аның зур хыялы бар, художник хыялы бар. Һәм шушындый кинематограф, шушындый кинофильмнар күбрәк булырга тиеш. Ул рәхмәт. Сораулар. Павел Москвин. Бар сондай теория, ул мен Татарстанда төшерелгән фильмнар, алар татар фильмнары. Халык шәйтәйдә фильмнарның милләте юк. Иша шәйтәйдә нет фильмов национальности, нет кино национальности. Мен сине аңламый. Что, прости? 21 гасырда кинематографларның милләте юк. Чөнки без карасак Каннский кинофестиваленең регламентларында анда 2008 елдан бирле датасында ялгыша алам. 2007-8 елга кадәр бөтен күрсәтелгән киноларның кысаларда язалары Франция, Италия, шул кайсы илдән килгәнне. Хәзер алар язмыйлар. Хәзер язат студияда гына. Бу аңлата, нәрсә аңлата? Хәзерге киноиндустрия шуның хәллек зур, куәтле һәм бер-берсенә бәйләнгән. Шуңа күрә без милләтне анда, илне анда яза алмыйбыз. Һәрбер кинофильмны нишрә 5, 6, 7, 8 ил анда бюджет ничек шулай эшләнә, без белмибез. Ничек булырга? Без бу монардан карамастан без бит барыбер аңлыйбыз. Американский фильм дип, французский кинематограф дип, румынский кинематограф дип аңлыйбыз. Минем сезгә тегеле җавабым юк. Чөнки юк. Минемчә хәзерге вакытта, хәзерге моментка Илшат Рахимбай бик әйбәт оператор. Кинофильмнар мен карый алмыйм. Гафу итегез. Без башка темаларга шулай әйтәбез, шигърият турында даими архитектурада бездә проблема, бездә традиция алмашына юк, әйме? Бездә Америкада җырнай итә, так шәһәр белән җылы рок, ягъни рок плюстан чыккан, плюс оннан басылмакта. Монда димәк, гомумән, әгәр 2004 елда гына беренче нәфис төшерелгән, бер традиция да юк, бер танышлар да юк. Димәк, дөрес, шуңа күрә безнең кинематограф бик яшь, ул әле балачак гына, анарга 14 яшь. Бу бик әз. Тик безнең уже ел сайын кинофильмнар күбәя бара. Шуңа күрә без тизрәк куып җитербез. Андый максат юк бит Голливудны куып җитәргә. Голливудны беркем дә куып җитә алмый. Голливуд шикелле блокбастерда беркем дә төшерә алмый. Андый кирәкми. Төшерергә кирәк режиссерлар менә Водяной суанасын карасак, Барыкинның суанасы фильмы, ул бик зур хыялы. Ул төшерәсе килә күптән биле блокбастер шундый. Аның Айсалу да шундый блокбастер, милли блокбастер булырга тиеши дигәндә белмим, ничек килеп чыкмаган икән. Бу бик дөрес хыялы, шундый как нужно стремиться ввысь. Тик минемчә
тамашачыга барыбер милләт тә кызык түгел, андый проблемалар да кызык түгел. Кешенең без кинотеатрга нәрсәгә барабыз? Эмоциялар алыр өчен һәм ниндидер бер башка кешенең, башка режиссерның ичке дөньясы белән эшләр өчен. Шуңа күрә мин Суанасын караганда, Мулланы караганда, Илшат Рахимов киноларын караганда бер авторлыгын күрмим, авторның ичке дөньясын күрмим. Ә менә мин карыйм 0,5 Байбулат Батуллинныкын. Мин анда ахырда җырлыйм, чөнки шуның честный, что ли, фильм. Шуңа күрә миңа андыйлар күрә еш. Тамашашының сораулары. Анда siz aytdingiz, kinolar bir turli boshlama. Aytdingizlarda urban ko'rsatuvlar, suv, qirg'oq. Siz o'zingiz tushishda siz narsa ko'rsatdingiz. Начар ягы юк. Бу әйткәнчә художественный штамп булып кала. Шуңа күрә безгә кирәк бит күпме карап була. Әү? Шуңа күрә ул шундый бер штамп булгач, шуңа күрә сез күпме карый аласыз. Бөтен кинофильмнар бер тел башланганда түгел, ул башлангач ул бөтенләй башка төрле итеп бетергә була, бетә ала. Тик алар барысы шундый Кайсы эштән? Баштан. Табигатьтә, урманнарда, тем более Татарстан урманнарында бер нәрсәдә начарлык юк. Тик режиссерлар ник күрсәтә, менә бу кинофильмнарны мин караган барда, алар шушы урманнар белән алар үзләренең бушлыкны гына тутырып куялар. Аларның бер эпизодтан бер эпизод арасында урын бар, һәм алар берәр уйлап таба алмыйлар, һәм куялар шушы квадратка төшергән зур дип карына. Чөнки нәрсәгә кирәк инде? Матур, бик матур, мәгънәсе бердә юк, художественный мәгънәсе юк. Ничектер сюжетында алга җибәрми ул бернинди образында байытмый, бернишләтми. Һәм шуңа күрә шушындый штамп буларак кына штамп это плохо. Штамп кинофильмлар төшергән начар. Шуңа күрә кирәк бераз алгарак уйларга, ләкин син шушы табигатны кулланасың икән, анарга ниндидер бер зур мәгънә бирергә, ничектер аны башкача кабыл үз фильмында башка функция бирергә, ничектер белмим. Мин үзем режиссер түгел, булсам төшергән булырмын киноны әле. Мин критик. Сезгә кызыклы Тамашачыгам. Барлык массовый кинолар, фестивальләр киносы. Барысы Америка фестивальдә анда режиссерлар нәрсәләр бар, мысль шундый әйбәт, но ана карап булмый түгел. Бар боевиклар диләр, но рейтингтар. Кино бизнес консалтинг өчен Ул ничек эшләй? Ул бүленмәй. Аның блокбастер белән авторский кино арасында анда стена юк. Алар бер-берсе белән бәйле. Ничек була? Ничек ул Голливудта эшли? Бар Мстители комикслар, экранизациялары, алар җыя үзләренең 2-3 миллиард акчасын, һәм шушы акчага башка индустрия яши. Шушы акчаны алар кертәләр кышкыдай кинофильмнарга, авторский кинофильмнарга. Монда тегендә бу шулай гади гына шулай сөйләсәк шулай эшли. Шуңа күрә әлбәттә бездә дә без нәрсә сөйлибез, бездә прокат та юк. Сез кинотеатрда соңгы тапкыр кайчан күргәнегез бар татар киносын? Водяная, Мулла бар и братна Мир кинотеатрында барды. Һәм Водяная беренче кинофильм 250 экранда чыкты бөтен Россия буенча. Бу беренче генә теге адамнар гына. Шуңа күрә кызыклы зур блокбастерлар булса, мин бик аны кызыксынып каларым. Тик блокбастерда төрле була. Голливуд кына бит түгел дөньяда, бар бит блокбастерлар Китайда, алар үзенчәлекле бар, Франциядә Такси фильмы, скораван барыгызда. Ул бит блокбастер, ул бит шундый бизнес кинофильм. Ул бит бердә шамаган Голливуд белән бутамыйсыз бит саны. Шуңа күрә безнең дә теге шул тамашачыга якын булган популярный фильмнар белмим, бәлки алар. Мин әйтә алмыйм, минем башымда юк рецепт. Шуңа күрә. Тик булырга тиеш. Бәлки булыр. Ну, Суанасы ул әйбәт проект, үзенең идеясы буенча алар бик
бүтін халық біле тұрған сюжетini шуны қойылып киноға түсірелер һәм әлбәттә ул семейный фильм шуңа күрә анда кеше килә үзе ике баласы белән 3 билет ала и анда бизнес стратегиясе бардыр ул кинода шуңа күрә аның юнәлеше бик дөрес тик нәтиҗәсе генә нирәк бераз білмеймін ну алай болса мен аны бик кытылыйм әйе Мына кеше әйтә, бездә тарихи фильмлар төшерергә кирәк дип. Мәсәлән, башка халыклар төшерә, димәк, нигә безгә төшермәскә дип Юк, бу кеше әйтә, менә безгә кирәк мен теге татар халкы. Храброе сердце. Турында сөйләргә кирәк. Бөтен кеше белсен безнең бик тарихыбыз. Юк, шундай гына хәйр. Кирәкме саңа, кирәкме? Нишләп булмасын, нишләп булмасын. Юк. Менә тарасыз менә теге кинотеатр алдында, әмма нишләп бармаска, һәм бармыйсың. Кайсы сюжет сезнең теге сез бүтән байлыгыз белән барасыз, бүтән дуслар барам дип, теге бүтән микрорайоннарны карап тора. Бармы шундый фильм? Яисә чөнки кирәк. Әмма шундый, әгәр дә зәгыйф кеше чыкса, әйтим дә, мәсәлән, шәшләр безнең алтын урда турында фильм. Ә бит нашә фильм булыр. Ишан кирәк аны нашә фильм. Юк, жанрда түгел, төрле фильм кирәк, бакчада төрле чәчәк үсәргә тиеш. Мондый да, тегендәй дә, суанасы да, тарих киносы да, мелодрама да, авторский фильмда, тик барысы да һәрбер фильм артында барыбер режиссер тора. Һәм тарихи фильм булырга может начар да, әлбәттә. Начар тарихи кинолар күп бит. Бик күп. Яхшылардан күбрәктер бәлки. Мелодрамалар да бар. Мелодрамалар бар. Теге красотка шикелле мисалны карыйсыздыр ел сайын. Син түгел. Бар начарлар теге карыйсы антасы икенче көнгә нәрсә булган. Шуңа күрә монда эш бердә жанрда да түгел, юнәлештә дә түгел. Тик минемчә татар кинематографы ачык булырга тиеш бөтен дөнья тенденцияларына. Әлбәттә мин шушы ачыклыкны, йөрәк ачыклыгын күрәм Байбулат Батуллинның кинофильмында гына. Һәм бәлки Булат Батырдадыр. Но Булат Батырны анализлар өчен анда отдельный аерым лекция кирәк. Чөнки анда тоже үзенчәлеге күп. Рәхмәт. Рәхмәт.